Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Автокала үзгәрүен дәвам итә быел шәһәрдә нәрсәләр яңарачак? Ширек гасырдан артык хезмәт итәчәк Ярчалыда Зәп бистәсендә җыллык трассалары төзелеше дәвам итә. Автокала үзгәрүен дәвам итә, торак файдалануга тапшырыла, балалар бакчалары һәм мәктәпләр, яшьләр үзәкләре, концерт залы капиталь ремонтлана, яңа тулай тораклар төзелә, иҗтимагый киңлекләр төзекләндерелә. Бу һәм башка темалар хакында мэриядә аппарат киңәшмәсендә фикер алыштылар. Быел шәһәр ничек үзгәрәчәк, алдагы минутларда сөйләрбез. Ярчалда беренче ярты еллыкта төзелеш объектларын файдалануга тапшыруга 119 рөхсәт бирелгән. Город Набережные Челны был, есть и остается крупным промышленным центром. Это наша судьба. Мы не исторический, не город для экскурсий. У нас нет исторических достопримечательностей. Каждому свое. Поэтому строительство промышленных объектов – это наша судьба, это наш образ жизни. Агымдагы елга торак тапшыру планы 300 000 квадрат метрны тәшкил итә. Бүгенге көнгә еллык планның 80% файдалануга бирелгән. Социаль ипотека программасы буенча торак алуга чирата 752 гаилә тора. Республика һәм федераль программалар ярдәмендә автокалада 6,3 миллиард сумга төзелеш, социаль әһәмиятле объектларны капиталь ремонтлау, иҗтимагый киңлекләрне төзекләндерү эшләре алып барыла. 2 тулай торак төзелә, 1 миллиард 400 миллион сумга мәгариф өлкәсе объектлары капиталь төзекләндерелә. Так, по федеральному проекту «Все лучшее детям», национального проекта «Молодежь и дети» на сумму 409 миллионов рублей выполняется капитальный ремонт в 3 средних общеобразовательных школах. Номер 55 – 93%, номер 58 – готовность объекта 78%, лицей 78%, оперативное выполнение 97%. Капиталь төзекләндерү балалар бакчаларына да кагыла. Төркемнәрдә эчке бизәкләү эшләре бара. Аш бүлмәсе коридорда, актлар залында тәрәзәләр, агач ишекләр, инженерлык системалары алмаштырыла. Яңа яктырту җайланмалары урнаштырыла. Төбә һәм фасад эшләре башкарыла. Шулай ук верандалар һәм территорияләр төзекләндерелә. В рамках республиканской программы капитального ремонта пищеблоков общеобразовательных организаций Республики Татарстан с приобретением оборудования в 6 средних школах номер 4, 13, 22, 37, 61 и 79 выполняется ремонт пищеблоков на общую сумму 150 миллионов рублей. Заман һәм Орион яшьләр үзәкләре икенче балалар музыка мәктәбендә игътибарсыз калмады. Тагын бер күңелле бонус Садыкова исемендәге концерт залында 300 миллион сумлык күптән көтелгән капиталь ремонт. Ведутся работы по усилению сцены, ремонту внутренних инженерных сетей, ведется отделка помещений, уборных, а также холлов первых 2 этажей. В концертном зале выполняются работы по устройству механики сцены и ее усилению. Будут установлены новые кресла и одежда сцены. Оперативное выполнение 68%. Моннан тыш үзгәрешләр Заря спорт мәктәбенә, икенче шәһәр мунчасына, шулай ук шәһәр медицина учреждениеләренә һәм мэриянең административ бинасына да кагыла. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Башкарма комитетта яңа кадрлар. Бүген аппарат киңәшмәсе вакытында физкультура һәм спорт идарәсенең яңа башлыгын тәкъдим иттеләр. Бу вазифага кикбоксинг буенча спорт мастеры Илья Резников билгеләнде. Ул 2012 елдан бу өлкәдә хезмәт куя. Төзүче балалар яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры урынбасары булып эшли. Заряда җитәкче була. Чаллы спорт мәктәбе директоры урынбасары постын били. Последние годы достаточно много спортивных сооружений отремонтировано, построено. Есть хорошая материально-техническая база, есть сильный коллектив тренеров, преподавателей, наставников. Поэтому пожелаем Илью Владимировичу успехов в его интересной работе. Шулай ук идарә системасында да яңа җитәкчеләрне тәкъдим иттеләр. Ольга Абдуллаева мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары, гомуми белем бирү бүлеге башлыгы итеп билгеләнде. Вячеслав Фролов шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсендә транспорт һәм элемтә бүлеге башлыгы итеп куелды.
Шир ғасырдан артық хизмет итәшек. Йоршолда зәп бистесінде жыллық трассалары түзіліші дәуам ите. Реконструкция вақытында шәһәр халқын қайнар судан үзмәгәннәр. Мұннан тыш, яңа жылыту сезонына әзірлік барышында тұрба үткәргечләрнең гидравлик сынаулары да үткәрелә. Барысында хизметтәшем өчен тәкләп сөйләр. Зәп бистәсендә 27-34 йортыннан ерак түгел жыллык трассасы тулысынча яңартыла. Бу турба үткәргеч 1977 елдан бирле хезмәт итә. Берничә мәртәбә гидравлик сынаулар вакытында участокта хилафлыклар ачыкланган. Әлбәттә, барысы да оператив рәвештә бетерелгән. Кыш көнендә жыллык трассасында проблема килеп чыга. Последнее на моей памяти, что мы здесь устраняли, это в январе 25 года. Жители не почувствовали, мы взяли отключение ночью. Благо, температура на улице была 0 градусов, та зима была такая теплая, и снег, прямо вот моросящий дождь. К 6 утра мы закончили, спокойно запустили. Именно вот в этом месте здесь было повреждение, мы устранили. Җәй көне яңа җылык трассасы төзелә башлады. Турба үткәргеч Зәп бистәсенең 17нче комплексында яшәүчеләргә хезмәт күрсәтә. Бу якынча 20 йорт, аннан шулай ук медицина учреждениеләре, мәктәпләр, балалар бакчалары җылы ала. Кайнар суда сүндерелмәгән. Төзүчеләр әйтүенчә, алар вакытлыча турба үткәргеч торгызганнар. Собрали здесь времянку, чтобы это людям всегда была горячая вода, не нужна горячая вода. Мы, получается, собираем временный водопровод, потом его переключаем на основную, и после этого мы демонтируем как бы основную трассу, допустим, точки А до точки Б. Мы взяли от точки А до тепловой камеры 143. Хәзер төзүчеләр җылылык камерасын җыялар, шулай ук юлны ябу планлаштырыла. Аны алмаштыруга мохтаҗ булган алаткаларны яңарту өчен ачачаклар. Төзелеш эшләре август ахырына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. 29 ел эфирда Күңел радиосы үзенең туган көнен билгеләп үтте. Бәйрәм энергетик мәдәният сарае сәхнәсендә узды. Коллективны һәм тыңлаучыларны татар эстрадасының популяр артистлары котлады. Тамашачылар арасында кыйммәтле бүләкләр дә уйнатылды. Бәйрәмнең якты мизгелләре безнең төшерү объективына дәрәкте. Хәерле кич, шәһәрдәшләребез, хәерле кич, яршаулы кунаклары. Күңел радиосы 29 ел туры эфирда эшли. 29 ел үзенең тыңлаучылары белән бер дулкында 29 ел туган телне саклау юнәлешендә эшли. Шуңа күрә традиция буенча туган көндә энергетик мәдәният сараенда узды. Радиосын Муслим, Актаныш, Биектау, Орша, Буа, Мамадыш, Зей, Алабуга, Түбәнкама, Менделе, Менделеевск һәм башка районнарда, шулай ук ерак төмәндә һәм чит илләрдә дә тыңлыйлар. Коллективны һәм тыңлаучыларны котларга татар эстрадасының популяр артистлары килде. Алар Илнат Фархулин, Илгәрәй Гөлия Сагиева, Рәнис Габбасов, Эльвина, Радик Шарафиев, Әнвәр Нургалиев, Эльмира Нагыймова, Ришат Фазлиәхмәтов, Ирке. Күңел радиосының ишуда күбрәк булсын, тамашачылары, артистлары. Минем шундый теләгем бар, Күңел радиосының дулкыннары безнең Уфаларга тиклем җитсә, ишу да шәбрәк булыр иде, конечно. Безнекеләр ягылып итеп тыңларлар ишләр. Безгел хәбәрдә, безгел аралашып торабыз. Дистә еллар дип әйтсәм дә була. Шуңа күрә сезгә уңышлар телим. Бик зур рәхмәт җитәкчеләргә дә, эшләүче барлык хезмәткәрләргә, проектны тутыручыларга, идея авторларына, киләсе көннәрдә дә татар халкын, гомумән татарстанлыларны сөендереп яшәргә, ясын сезгә барлык уңышлар теләп калам. Эшләре үрнәк булсын, дуслары артып торсын, гомере озын булсын, бәхете ташып торсын, күңелләрдә бер кайчан да сөнмәсен, өмет үтә, мең шатлыклар алып килсен, яшәүнең һәр бер минуты шулай бер дулкында булып, рәхәтләнеп, безнең тамашачыларны шатландырып, матур-матур җырлар, күбрәк яңгырап, тагын да биек үрләргә менеп, шулай дус мөнәсәбәт берлектә булып яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калам. Ул чиратында Күңел радиосы үз тыңлаучыларын бүләксез калдырмады. Актив тамашачыларга микродулкынлы мич һәм санаторийга юллама тапшырылды. Бер елдан Күңел радиосының грандиоз 30 яшьлек юбилее узачак. Шуның өчен дә хөрмәтле тамашачылар, без инде сезне бер елдан зур сәхнәләрдә хитлардан торган, шәп кенә составтан торган концертка чакырып калабыз һәм инде барыгызга да зур рәхмәт әйтәсе килә. Алга таба да Күңел радиосыннан аерылмыйк. Тулы зал, көчле алкышлар бәйрәм уңышлы узганны аңлата. Түгел бер елдан Күңел радиосы үзенең 30 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барыгызга да уңышлы продуктив атна теләп калам. Рустикс Детейлинг. Наномойка, бронирование кузова, химчистка, удаление царапин, полировка фар и кузова, нанокерамика. Телефон 783 001.